Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Үз сәламәтлегеңне кайгыр диспансеризация соны кайда һәм ничек узып була? Шәһәр өчен тарихи вакыйга чалда төзелеп килүче Җәмигъ мәчетенең зур манарасына соңгы 9-нчы ярым ай куелды. Агымдагы елның 8 айында 20 меңнән артык пациент 3-нче поликлиникада гомуми диспансеризация узган. Ул дәвамлы һәм актив тормыш милли проект кысаларында бушлай уздырыла. Медиклар сүзләренчә, диспансерлаштыру куркыныч факторларны, авыруларны иртә стадияда ачыкларга мөмкинлек бирә. 18 яшьтән 39 яшькә кадәрге пациентлар аны 3 елга бер тапкыр узарга тиеш. Сездә инфаркт булганмы, бәлки сәбәпсез ябыккансыздыр? 18 яшьлек Розалина Хамдина анкетасында бу һәм башка сорауларга җавап бирергә кирәк иде. Диспансеризацияны кыз беренче тапкыр уза, исемлек зур түгел. Бу канның биохимик анализы, флюорография, хатын-кызлар табибында тикшерелү. Я считаю, что диспансеризацию нужно обязательно проходить, так как нужно следить за своим здоровьем. Гомуми диспансерлаштыру дәвамлы һәм актив тормыш милли проекты кысаларында бушлай үткәрелә. Беренче этапта пациент анкета тутыра, аның буен, авырлыгын, бил әйләнесен үлчиләр, анализларга һәм тикшерүгә юлламалар бирәләр һәм яшьнең һәм җинесенең үз исемлеге. При достижении пациентам 40 лет ему даются анализы крови общей наскорей, биохимические исследования крови, глюкоза, холестерин, колоноскопия кровь, измерение внутриглазного давления. Онкоскринингка айрым игътибар бирелә. Мисал өчен 45 яшьтә диспансеризация кысаларында пациентлар ашказаны, яман шишен иртә стадияда ачыклау өчен ФГДС узалар. Табиблар сүзләренчә, бу тикшерү нәтиҗәсендә пациентларда еш кына полиплар, яман шишләр ачыклана. Шулай күп кенә шәһәр кешеләренең канында шикәр һәм холестерин югары. 3-нче поликлиникада гомуми диспансерлаштыруны эш көннәрендә иртәнге 7-дән 20 сәгатькә кадәр, шимбә көнне 8-дән 16 сәгатькә кадәр узарга мөмкин. Шул ук тикшеренү өчен юлламаларны табиб-терапевттан да алырга мөмкин. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Татарстанда игътибар балалар операциясы старт алды. Ул балаларның юл транспорт травматизмын кисәтү максатыннан үткәрелә. 6 сентябрьгә кадәр Татарстан Республикасында профилактик рейдлар үткәреләчәк. Исегезгә төшерәм, 2026 елның 7 айында шәһәр юлларында бәлег булмаганнар катнашында 57 юл транспорт һәлакәте булган. Һәлак булучылар юк, әмма 59 төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Республика юлларында балалар катнашында 273 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 11 кеше һәлак булган һәм 291 кеше җәрәхәтләнгән. Әлеге һәлакәтләрнең сәбәпләре бик гади. Җәяүләр юл аркылы чыкканда тиешле урында чыкмыйлар, яисә светофорның тиеш булмаган төсенә чыгалар. Велосипедчылар исә җәяүләр юлы аркылы чыкканда велосипедтан төшмичә, шул велосипедка утырып юл аркылы кинәт кенә машина алдыннан килеп чыгалар. Татарстан Республикасы буенча дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Ата-аналар үз балаларының иминлегенә җитди карарга тиеш, алар өчен куркыныч тудырырлык урыннарда, шул исәптән юллар янында да күзәтүсез калмауларын кайгыртырга кирәк. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Шәһәр өчен тарихи вакыйга чалда төзелеп килүче Җәмигъ мәчетенең зур манарасына соңгы 9-нчы ярым ай куелды. Бу вакыйганы шәһәр халкы һәм кунаклары күп еллар көтте. Хәзер объект ничек үзгәргән, тагын нинди эшләр башкарырга кирәклеген безнең төшерү төркеме белеп кайтты. Тантана Җәмигъ мәчете имамы Рамазан хәзрәт Идрисовны Коръән укуыннан башланды. Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. 2026 ел халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Моңа ярчалы мисал манараны куюда руханилар төзелеш компанияләре, финанс ярдәме фонды вәкилләре, шәһәр мэры Казаннан кунаклар катнашты. Әлхәмдулилlah, бик зур улуг вакыйга. Бу да Расулыбызның туган айы, туган көненә туры килгән, бик шундый матур булган, сәгадәт булган бәйрәм. Ай кыю үзенә күрә бер символ. Әлхәмдулилlah, тагын да бу Җәмигъ мәчете тагын да яңарып, тагын да күркәм булып, айлары әллә кайдан балкып торып, тагын да эшләре тиз барып, иншалла сафка басыр. Шулай кардәшләребезгә, милләтебезгә
Бөтен дөньяга шулай матур булып, зәвык булып, күркәм хезмәтләр куяр иншаллах. Шалда тынычлыкта һәм татулыкта яшәү мөмкинлеген бәялиләр, анда һәр диннең үз йорты бар. Ярым айла шәһәребезнең халкы өчен тынычлык һәм игелек символы булып балкып торсын. Ислам рухи магрифат үзәге мөселманнар өчен яраткан урынга һәм шәһәребезнең матур бизәгенә әверелсен. Узган Мәүлид бәйрәме мөбарәк булсын. Күңелләребездә иман нуры бер вакытта сүнмәсен. Мәчет төзелеше 1992 елда башланды, эшләр акрынлап башкарылды. Аннары тукталып турды. Масштаблы үзгәрешләр 2017 елда гына дәвам итте. Хәзерге вакытта объектта зур манараларның монолит каркасын монтажлау төгәлләнгән, барлык витражлар һәм тәрәзәләр урнаштырылган, фасад ак мәрмәр белән тышланган. Мәчет 60-70%-ка әзер. Ул бары тик меценат акчалары хисабына төзелә. Электрика, монда вентиляция, монда связь, пожарная сигнализация. Менә шуның четерекле эшләр, бик кирәкле эшләр, практически бу җылылык кертү, су кертү, алар бөтенесе дә эшләнде. Хәзер инде менә проект ясала, дизайн проект, иншаллах. Җәмигъ Татарстандагы иң зур мәчет, аның сыйдырышлыгы 3200 кешегә исәпләнгән. Монда мөхтәсибәт һәм мәчет булачак, иратлар һәм хатын-кызлар өчен аерым керү һәм гыйбадәт кылу зоналары каралачак. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Все больше людей выбирают Тенет Вакос Челны. Комфортные семейные кроссоверы от 1 899 000 рублей. Приезжайте за эксклюзивными условиями Вакос Челны. Подробности по телефону 20 37 37. Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием по предварительной записи 1 и 2 сентября в медицинском центре Ликон Плюс. Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Телефон для записи 47 58 48.